Исәнмесез, ТМТV телеканалын яратып караучы тамашачыларыбыз. Иң яхшы җырлардан, клиплардан һәм җырчылардан торган музыкаль каймак хит парадын башлыйбыз. Аның алып баручысы мин Лилия Хәйруллина булам. Бүген безгә кадерле булган, безгә гомер биргән әниләребез турында сөйләшербез. Җырчыларның әниләре белән якынрак танышырбыз. Башлыйбыз. Музыкаль каймак хит парадында премьера каршы алабыз. Big motor sening rəsm İstəlik idim ində Yoxqa çıxdım min kübmə Əzlədim Hələ aşıqdır əzədən Jillərgə uçtum ikən İstəliyin yox irgən
әнкәйләргә багышланган җырлар бик күп. Аларның һәрберсе дә бик тирән мәгънәгә ия. Алдагы минутларда Рифат Зариповның әнкәй җырын тыңларбыз. Ул гына да түгел, TMTV Production командасы белән төшергән клипларын да күрербез. Монда сүзләр артык. Игътибар экраннарга. Dünya bulgaç enikey barsı bular. Biraz gına şiddet turabız. Sina kaytkaş kına irkelenip Bişiktegi sabıy bulabız. Bugün de biti enikey biz yeribiz Kanat taslarına sığınıp Şeyingine bir de sulanmasın Biz kaytırбыз birge jıyılıp Mürjelerden tağın tütün çığa Piş işinde temli beliştir Zor zor itip bizge kisip diridin Keşke nesesinin eleştir Bugün de biti enikey biz yeribiz Kanat taslarına sığınıp Şeyingine bir de sulanmasın Biz kaytırбыз birge jıyılıp Tuğan yaktan жылы jiller ise Ellenkey munşa yakkanımı Günü tünü bizni kütesindir Yıkılamışa aşıp kopkanı Bugün de biti enikey biz yeribiz Kanat taslarına sığınıp Şeyingine bir de sulanmasın Biz kaytırбыз birge jıyılıp Bugün de biti enikey biz yeribiz Kanat taslarına sığınıp Şeyingine bir de sulanmasın Biz kaytırбыз birge jıyılıp Biz kaytırбыз birge jıyılıp Дуслар, музыкаль коймак хит парадын яхшы кәйф белән дәвам итәбез. Шулай ук сезне тапшырубызның елмаеп торучы партнеры Сочи стоматологиясе белән таныштырам.
Материаллары югары сыйфатлы, бәяләре тешләми. Чуйкова 27А, Сибир тракты 23 адресы буенча урнашкан. Телефоннары 216 57 25. Сочи стоматологиясе белән елмаеп яшәгез. Ә без киләсе резидент Фирдус Тимаевны каршы алабыз. Min bitsine ızak gözlerim Şeksiz ufuklardan gittim almay gözlerim Min bitsine gittim küttenden Yoldaşım bularsan dedim durmuş kütkenede Min bitsine izli bir yaratam İsmini güngelimden kinde yagratam Min bitsine izli bir yaratam İsmini güngelimden kinde yagratam İkev atlagan Bәхетле буладыр җирдә сөю саклаган Безнең барыр юлыбызды бәхет капласын Гашык ярлар безнең кебек парлы атласын Мин бит сине эзлеп яратам Исемеңне күңелемнән көндә яңратам Мин бит сине эзлеп яратам Исемеңне күңелемнән көндә яңратам Tarmışlarına nurlu ite suyu segadet İn güçlü his bu şikanda ihlas mehebet Yarata bilgenler için buttırmış raket Min bitsine izlip yaratam İsmini güngelimden günde yagratam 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 Музыкаль каймак хит парадын Илнар Сәйфиев дәвам итә. Җырчының әнисе Миләүшә исемле. Ул хәзер өйдә лаеклы ялда икән. Миңа назлы итеп улым дип эндәшә ди Илнар. Җырчының әнисе белән таныштык, ә хәзер Илнар Сәйфиевнең җырын бергәләп тыңлыйк. Яшисілер килә шундый рәхәт Юктан гына җырлап ала күңел Бер кайчанда ишетмәгән моңны Җаным белән тоям җырлыйм бүген Бу дөньяда син барлыгын белмәгәнмен Мәхәббәтне бу бәхетне күрмәгәнмен Кояш икән зәңгәр күктә сөлмәгән бит Сөюлда безнең җанга үрмәгән бит Бу дөньяда син барлыгын
жаным тулы. Яшисілер келе шындай рахат, иңе көйіп ғымрым бойы. Бұл дүнияда сен барлығын білмегенмін, мәхәббәтні бұл бәқітіні көрмегенмін. Құяш екен зәңгәр көкте сүрмеген бит, сүйуді біздің жанға өрмеген бит. Бұл дүнияда сен барлығын білмегенмін, мәхәббәтні бұл бәқітіні көрмегенмін. Құяш екен зәңгәр көкте сүрмеген бит, сүйуді біздің жанға өрмеген бит. Бұл дүнияда сен барлығын білмегенмін, мәхәббәтні бұл бәқітіні көрмегенмін. Құяш екен зәңгәр көкте сүрмеген бит, сүйуді біздің жанға өрмеген бит. Бұл дүнияда сен барлығын білмегенмін, мәхәббәтні бұл бәқітіні көрмегенмін. Құяш екен зәңгәр көкте сүрмеген бит, сүйуді біздің жанға өрмеген бит, сүйуді біздің жанға өрмеген бит. Җырчы Рафина Ганиуллинаның әнисе Зөлфия ханым яшь чагында колхозда агроном булып эшләгән. Аннан язучы һөнәрен үзләштереп, бик күпләрнең газета, журналлар аша күңелләрен яулаган. Хәтта китабын да бастырганнар. Кызганыч, Зөлфия ханым инсульттан соң тернәкләнеп бетә алмаган. Бүгенге көндә сөйләшә алмый, хәрәкәтләнүе шикле икән. Элек әни безгә кыстыбыйлар пешерсә, хәзер үзебез пешереп ашатабыз. Иң мөһиме яныбызда булсын гына ди Рафина. Ә хәзер җырлы гаиләнең TMTV Production командасы белән төшергән клипларын карыйк. Мәхәббәт ярына кайттым да бүген мин, эзләдем эзләрен, айларда икән син. Зәңгәр күк чәчкәгә ошаттым күзләрең, колакта яңгырый ярату сүзләрең. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә әлегә соң түгел соңлама. Син дә кайт, әйдә кайт, мәхәббәт ярына. Син дә кайт күңелем, гел сине сагына. Назыңны җылыңны саклый бит кочагым, дөрләтик бергәләп мәхәббәт учагым. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама.
Jillerge iyere barımı ardına Yıllarning og'ishini aşırığa yurama Qaytaydasin tugel sığlama Mehabbet yarına qayt deyip chaqiram Jillerge iyerib barımı ardından Yıllarning og'ishini aşırığa yurama Qaytayda eliga suv tugel sığlama Әмінә Динара Сәйітбатталованың әнисе Рәмзия ханым пешекче булып эшләгән. Үзе бик кызык, елмаеп, көлеп йөри торган кеше булган ул. Машинада утырып йөргәндә, председатель кебек машина тоткычына тотынып бара иде. Борылышларда беренче булып минем көзгене ябып, башын сузып, юлны үзе карый иде дип искә ала Динара. Рәмзия ханымның якты дөньядан киткәненә 2 ел икән. Бер секундка да исебездән чыгармыйбыз. Урыннары оҗмакта булсын дип искә ала җырчы. Киләсе клипта да Динара әти әнисе турында җырлый. Игътибар экраннарга. Yılama sin balam min kitkeştin Sağışlarga salma özüngini Yazmış şulay gümür yazgan iken Sabır et seni bul düzümüle Yılama sin balam min kitkeştin Yazmışlarını bir korganma Min köklerden seni görüp duram Yalğız kaldım diye buylama Yılama seni balam min gitkeştin Yazmışlarını bir korganma Min köklerden seni görüp duram Yalğız kaldım diye buylama Yılama sin balam min kitkeştin Ağır bulur sina sığılma Sinde min adıga okup dursan Minim haller yokşu bulurla Irdan irtuk terezene kilip Jiller bulup teres koğırman Balalarım sağ selametdir Mi canıma dava tabırman Yılama sin balam sabır bulsin Durmuşunu kora alga bar Yana şende sinin tuğanların Sigen yarın bulur sina bar Min köklerden sina baqıt dile Düşlerine kilip girirmen Ağırlıklar sina tidirmişe Yana şende saklap yürürmen Min köklerden sina baqıt dile Düşlerine kilip girirmen Ağırlıklar sina tidirmişe Yana şende saklap yürürmen Ağırlıklar sina tidirmişe Yana şende saklap
Дуслар, без дәвам итәбез. Шулай ук сезне тапшырубызның елмаеп торучы партнеры Сочи стоматологиясе белән таныштырам. Кулай бәядән сыйфатлы материаллар. Чуйкова 27А, Сибир тракты 23 адресы буенча урнашкан. Телефоннары 216-57-25. Сочи стоматологиясе белән елмаеп яшәгез. Киләсе җырлы гаилә дә елмаеп сезне көтеп тора. Линара Батталова белән Марат Галимов «Яратканым» дигән клибын сезгә тәкъдим итә. Bir sözüm var sina әйтеләсе, bir oyım var sina җиткерәсе. Газиз кешем синең белән бергә, шатлык бар бүлешәсе. Бүләгем бар сиңа биреләсе, күрешәсе иде күрешәсе. Газиз кешем синең белән бергә, шатлык бар бүлешәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, гөрләшәсе иде сөйләшәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, гөрләшәсе иде сөйләшәсе. Җырларым бар сиңа җырланасы, бар хикәям сиңа сөйләнәсе. Яратканым сиңа бары сиңа, гыйшкым бар белгертәсе. Ашым калды сиңа өлгертәсе, күрешәсе иде күрешәсе. Яратканым сиңа бары сиңа, гыйшкым бар белгертәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, гөрләшәсе иде сөйләшәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, гөрләшәсе иде сөйләшәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, гөрләшәсе иде сөйләшәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, гөрләшәсе иде сөйләшәсе. Җырчыларның әниләре турында сөйләшүне дәвам итәбез. Рамилнең әнисенең исеме Резидә. Казанда яши һәм эшли икән. Әни белән без коллегалар. Ул да, мин дә газ өлкәсендә эшлибез, ди Рамил. Рамиләнең әнисе Роза ханымны социаль челтәрдә утыручылар беләдер. Рамилә авылга кайтканда әнисен бик еш видеога төшереп интернет челтәренә куярга ярата. Халыкка да бу бик ошый икән. 50 елдан артык авылда кибетче булып эшләгән. Рамил яраткан тещасын Әлмәндәр карт дип әйтә.
Чөнки Роза ханым барлык туганнарны берләштереп торучы кеше булып тора. Җырлы гаиләнең әниләре турында кызыклы фактлар белдек, ә хәзер Хайретдиновларның үзләрен җырлатабыз. Diksin diksinliye, dibe dibe yürek, yaşar eşim jirde. Diksin diksin direk, diksin diksin diye, dibe dibe yürek, yaşar eşim jirde. Diksin diksin direk. Ağaçlar bürülende, jullu yazlar jitkende. Almaların özerişin gözüne girek tüterge. Diksin diksin diye, dibe dibe yürek, yaşar eşim jirde. Diksin diksin direk, diksin diksin diye, dibe dibe yürek, yaşar eşim jirde. Diksin diksin direk. Aşağılarda matürünler, üsse yemli şeylerine. Şevşekleri atsın için sular girek siberge. Diksin diksin diye, dibe dibe yürek, yaşar eşim jirde. Diksin diksin direk, diksin diksin diye, dibe dibe yürek, yaşar eşim jirde. Diksin diksin direk. Sandılaşlar irten sayrı, kunup dalga direkke. Kış günelin anlar için mınlar girek yürekte. Diksin diksin diye, Dibe dibe yürek, yaşar eşim jirde. Diksin diksin direk, diksin diksin diye, dibe dibe yürek. yaşar eşim jirde. Diksin diksin direk. Музыкаль коймак хит парадының киләсе урынын яулаган җырчының да кызыклы мизгелләре күп. Сүз Илдар Насыров турында бара. Мәсәлән, ул кечкенә чагында әти-әнисе белән урманга барган һәм адашкан. Бәхеткә әти-әнисе аны эзләп тапкан. Илдарның әнисе Бөрлегән исемле икән. Күп еллар сөт ясау заводында эшләгән. Минем әни бик тыйнак, күп сөйләшергә яратмый, ләкин шул ук вакытта усал да булырга мөмкин ди Илдар. Алга таба дәвам итеп, сүзне җырчының үзенә бирәбез. Карыйбыз һәм тыңлыйбыз. Балдарга булбул кунган, күңелләр хискә тулган. Җәйләр җиткәч җимеш бирә.
Достар, безнең социаль шелтәрләргә кушылыгыз. Кызыклы уеннарда катнашып, бүләкләр атыгыз. Эксклюзив яңалыкларны да беренчеләрдән булып белегез. Хәзер барлык резидентларыбызны тагын бер кат карап чыгабыз. Аннан музыкаль каймак хит парадының бу атна җиңүчесен белербез. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барымны артыңнан, елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел зулама. Сені балам мен кеткештім, язмышларына бір қорғама. Мен көклерден сені көріп тұрам, ялғыз қалдым деп ойлама. Өткендегі күміт жылы иді, сөйләшәсе иді, сөйләшәсе. Икебез генә қалып икебез, бүрләшәсе иді, сөйләшәсе. Димәк, музыкаль каймак хит парадының абсолют җиңүчесен игълан итәр вакыт җитте. Ул Илдус Садыйков. Аны котлыйбыз һәм клипын куеп җибәрәбез. Әлеге клипта да әниләребезнең яратып әйтә торган сүзләре бар. Игътибар белән тыңлагыз әле. Орысың мына ижігіз осылай екен. О. Кімсің ол? Ғафу еттіңіз. Сам здравствуйте. Ильдус Фаритович қой работает мында? Здравствуйте, в 210. Атыңда. Сен оған қысымадан қашан қайттың? Кеше. Беремін саған кеше орысың орын. Сен оғы с***дан алайтын да орысың орын.
Öyle titrer koyacağımız çizgine. Kuşatır mısın? O kişi. Ne de işte. Ne işte bir an sana işte olsun. Öyle. Koyak gittin bu yakka. İyi olsun oğlum otla. Kuşatır mısın? Oğulga koytmağının olsun oğlum. Oya ide oğulga koyacağımız çizgine butar. Barkına şu. Yürüle şunda. Kuşatır mısın? Oğulga koytmağının. Şey sen olsun oğlum. Sağınulları şikten açtı. Bar canımı yaktı, sağış bastı. Günlerimin yemi gitti, yıkılarımda kaçtı. Bar hislerim yaralarından taştı. Aydan indi avluma, aydan indi aziz tugan yakılarıma. Avlum düşüme kerettinlerin sataştıra. Bulun şeşkesi deyman dur kızları sağındıra. Aydan indi yıllar ötem Bilem Avul qaytuğunu kütte Minşit bulmam bir qaşanıda Suvan tübegimde Suyu utu yaşı yüreğimde Qaytam indi Avuluma Qaytam indi Aziz tugan yakılarıma Avulun düşüme kerettinlerin sataştıra. Bulun şeşkesi deyman dur kızları sağındıra. Qaytam indi Avuluma Qaytam indi Aziz tugan yakılarıma Avulun düşüme kerettinlerin sataştıra. Bulun şeşkesi deyman dur kızları sağındıra. Qaytam indi Alo, Aniya, iyisenmi? Ulan isenmi, nişik hallerin? Rahmet Ani, yaxşı. Ulan avulga qaytı turunda uylamadın meli? Anda seni avuldaşlar, dostlar, tuganların bitinisi sağınıp giteli. Uylu minde Ani, minde sagındım, minde. Qaytam indi avluma Qaytam indi aziz tugan yakılarıma. Şunda eşlep şu jirde bəxtimni tabarmın. Avlımın tarixina yana yollar yazarmın. Qaytam indi Qaytam indi Qaytam indi Шулай итеп, музыкаль каймак хит парады ахырына якынлашты. Барлык әниләрне дә бәйрәм белән котлыйбыз. Кояштай озын гомер, ныклы сәламәтлек телибез. Сезнең белән мин, Лилия Хайруллина булдым. Киләсе очрашуларга кадәр елмаеп, көлеп яшәгез, дуслар. Пока-пока.